Айрым котлау сәламен біз Иске Кулатка районы Яңа Зимница авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Гафуров Рушан Мөхәммәтҗан улына юллыйбыз. Бүген аның тормыш көндәлеген бизәп 2 бишле билгесе куела. Күркәм юбилей белән ихластан котлап, аңа җылы теләкләрен тормыш иптәше Рәшидә, улы Ринат, апалары Хадиша, Рауза, Рәшидә, тормыш иптәше Рафаэль, Рәхинә, балалары Фәргать, Фәридә, Илнур, Марат, Галия, Гөлшат, Раил, Рамил, Юлия, Илдус гаиләләре белән ирештерәләр. Ульяновск һәм Яңа Зимница авылыннан килгән бар теләкләрне дә чәчми-түкми җиткерергә тырышырмын. 55 ел элек Яңа Зимница авылының Гафуровлар гаиләсендә кыз балалар арасында бердән-бер төпчек ул булып, безнең яраткан тормыш иптәшем, сөеклем әткәем, кадерле энебез якты дөньяга аваз салды. Мәрхүмнәребез әтиебез Мөхәммәтҗан, әниебез Тәүхидә икесе дә гади эшчеләр булып, авыл колхозында намуслы хезмәт куйдылар. Бер эштән дә баш тартмаган газизларыбыз безне дә кичкенәдән үк эшне яратырга дип тәрбияләп үстерделәр. Рушаныбыз мәктәпне тәмамлап, үз теләге белән һөнәри белем алды. Аннары намуслы килеш хәрби хезмәтен үтәп кайтты. Бердән-бер ул, төпчек бала булу сәбәпле, ул авылдан, әти-әни йортыннан китмәскә дигән төкле карар кабул итте. Һәм үз юлында яраткан киленебез Рәшидәне очратып, матур гаиләсе белән тату килеш яши башлады. Мәхәббәт җимешләре булып уллары Ринат туды. Ул да алма алмагаштан ерак төшми дигән шикелле бик акыллы, тырыш, тәртипле бала булып үсте. Мәктәпне бишле билгеләренә генә тәмамлап, медицина уку йортында белем алды. Үз эшенең югары дәрәҗәле белгече булып, Ульяновск шәһәренең хастаханәсендә балалар хирургы булып эшләп килә. Сыкланып, горурланып аңа карыйбыз. Бүген тормыш иптәшемне матур юбилей белән котлап, иң беренчедән шундый акыллы, итагатьле ул тәрбияләгән әти-әнисенә рәхмәт әйтер идем. Раббым, алда да безне һәм туганнарны, барча якыннарыбызны да саклап яшәтсен иде. Мин сине бик яратам һәм хөрмәт итәм. Яратам дип кабатлыймын. Ул оят сүзләрмени? Синдәй уңган иратларга тияр ул күзләрмени? Хөрмәтләп сине яшимен, иң әйбәт ир дөньяда. Насип итсен тату яшәү, кадерлем ул алда да. Әтием турында аерым сүзләр әйтәсем килә дип язар Ринат. Әтиләр төрле булалардыр. Тик минеке иң уңганы, иң булганы, иң тырышы, иң сабыры, иң акыллысы, иң батыры һәм иң яратканы. Гомумән алганда мин әтиемнең патриоты. Рәхмәт сөеклем, мине шушындый якын кешем була алганга. Син бик җаваплы, җитди, бик гадел булып үстерергә тырыштың мине. Гомере буе эшне сөергә яраттың. Һәр килгән мал да халал булырга тиеш дип өйрәттең. Һәм үзең дә үрнәк булып миңа яшәдең. Мин бүген дә синең киңәшләреңнән башка эш кылмыйм. Барысы өчен мең рәхмәт сиңа, әти. Бел, мин сине бик яратам. Бүген синең юбилеең, әти. 55-ң Ходай бүләге. Син салучы шушы йорт нигезен, әни өчен тормыш терәге. Син өйрәттең үз үрнәгең аша бу тормышта яшәү серләрен. Күпме наз һәм сөю сыйдырган бит безне уйлап типкән йөрәгең. Бер кайчан да авыр сүз әйтмәдең, киңәшләрең булды үтемле. Шуңадыр ул яшимен мин, әти, кызартмыйча синең битеңне. Абынганда җайлап аңлатасың, сабыр төбе алтын икәнен. Син тамыры булсаң, без тармагы, җиргә берегеп үскән имәннең. 55 ул ирләр өчен бары картлык чорының якты язлары. Әле алда шаулап торган гомер, оныкларның күңел назлары. Рәхмәт, әти, сиңа барсы өчен. Тәрбиеңә, биргән назыңа, күңел тынычлыгы юлдаш булсын картлыгыңның якты назында. Хөрмәтле, яраткан энебез, сине олуг юбилейлы туган көнең белән котлыйбыз. Һәм сәламәтлекнең иң ныгын, озын гомер, иман байлыгы, кайгы-хәсрәткә юлыкмыйча, туганнарыңның, якыннарыңның игелеген күреп яшәвеңне телибез. Син туган җанлы, киң күңелле, ачык йөзле, мәрхәмәтле кеше. Сердәшчебез дә, киңәшчебез дә, шатлыкларыбызны да һәм кайгыларыбызны да уртаклашып яшисең.
яшьләр белән яшь була беләсең, олыларны хөрмәт итәсең. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә сине игелекле гамәлләр кылып, иман байлыгы белән яшәргә ярдәм итә. Әтиебез шикелле үк син бик йомшак һәм назлы кеше. Кирәк булса, шелтәсен дә, үгет насихатыңны да, киңәшләреңне дә биреп, безне туры юлга күндерәсең. Раббым, әле озак еллар безнең өйләребездә хөрмәтле кунак булып сине күрергә язсын. 55-кә җиттең бүген менә. Сыкланырлык гүзәл бәйрәмең. Сиңа хәзер бүләк итәбез без теләкләрнең иң зур бәйләмен. Бисмиллахны әйтеп көнен башлый, дуга кылып ята төннәрен. Яшәсеннәр имин туганнар дип кул төшерми сорый көннәрен. Бар дугалар сиңа кире кайтсын. Бәхетле бул, исән бул берук. Синең сыман гадел һәм дә гади якын туган безнең өчен юк. Кадерле Рушан Мөхәммәтҗанович, юбилейлы туган көнегез мубарак булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Гөлгәтеңе бу гомерләрне бушка уздырмый кале. Һәр мизгелдән бәхет табып, рәхәттә яшикәле. Мәчет манараларыннан моңы булып казаны дәшә. Худай биргән гомерләрне яшисең килеп яшә. Мәчет манараларыннан моңы булып казаны дәшә. Худай биргән гомерләрне яшисең килеп яшә. Һәр көн иртән шатлык теләп, кояш елмая күктә. Җырлап яшисе гомерләр, үтсен әле бәхеттә. Мәчет манараларыннан моңы булып казаны дәшә. Худай биргән гомерләрне яшисең килеп яшә. Мәчет манараларыннан моңы булып казаны дәшә. Худай биргән гомерләрне яшисең килеп яшә. Кебек балыкып торсын бу түгәрәк тормышлар. Матур улсын эзлә салсын Худай язган язмышлар. Мәчет манараларыннан моңы булып казаны дәшә. Худай биргән гомерләрне яшисең килеп яшә. Мәчет манараларыннан моңы булып казаны дәшә. Худай биргән гомерләрне яшисең килеп яшә. Худай биргән гомерләрне яшисең килеп яшә. Яшисең килеп яшә. Рушан Мөхәммәтҗан улы Гафуровны 55 яшьлек юбилей бәйрәме белән котлап алда җылы теләкләрен кайнанасы Мөнирә Юсуповна, баҗасы Иршат, тормыш иптәше Мәрьям, балалары Гөлшат һәм Айрат та җиткерергә ашыгалар. Мәскәү, Казан һәм Яңа Зимница авылларыннан булган теләкләрне алда укып китәм. Кеше гомерен еш кына ел фасылы белән чагыштыралар. Яшьлек дәрте белән янып, көеп, 55-не тутырып йөргәндә кинәт кенә өлкәнәю, гомер көзенә якынлашу белән күңелгә моңсулык йөгерә. Ныклабрак уйлап карасаң, көз ул муллык, матур, кабатланмас бер чор. Ә бу бит чынлап та шулай. Кеше дә яшәгән саен зирәгәя, тәҗрибә туплый. Алдан ук әйтеп бетәсем килә.
Kievim, bajam, abıyыбыз Ruşan tıynak, gadi kişi. Özü turunda сөйләтми, maqtaганны гомумән дә яратмый. Тик юбилей уңайыннан гына шулай да кыюлык итеп аз гына булса да сөйләп үтәргә булдык. Юбилярыбыз туган авылы Яңа Зимницада туып үсә. Бала чактан ук актив тормыш позициясендә иде. Мәктәпне яхшы билгеләргә тәмамлап, Совет армия сафларында булып кайта. Нәк халык мәкалендә әйтелгәнчә, ир кеше үзенең гомерендә әйтезергә, ул үстерергә, агач утыртырга да өлгерде. Нинди генә авыр чорга туры килсә дә, алар авылга тугрылыклы булып калдылар. Инде хәзер шәхси хуҗалыкларында хезмәт итәләр. Күп иттереп мал-туар, кош-корт асрап, бакча чәчеп көн күрәләр. Рушаныбыз сокланырлык һәм бер генә дә кир тимәслек матур тормыш юлы үтте. Бүгенге көндә авылыбызда бик җаваплы булган имамлык вазифасын үти. Авыл халкы аны яратып, хөрмәт итеп кабул иттеләр. Ул үз кешебез булып, барысы арасында да якын булып тора. Хак Тәгалә кушкан юлдан барып, изге гамәлләрне кылып, авылыбызда динебезне куәтләп, аны үстерергә күп көч куя. Алла рәхмәте яусын аңа. Гомумән юбилярыбыз тормышчан, олы җанлы, хөрмәткә лаек, төпле акыллы, һәр вакыт киңәшкә, ярдәмгә әзер олы кеше. Без туганнарының хөрмәтле үрнәк үлгесе. Синең шундый эшсөяр булуыңа горурланып, синнән үрнәк алып яшәргә тырышабыз. Безгә күрсәткән ярдәмең өчен зур рәхмәт. Кадерле, ихтирамлы юбилярыбыз. Бүген синең юбилей көнең, якты, матур көн. Бу көнгә син зур уңышлар белән килеп җиттең. Йортың иркен, дөньяң түгәрәк, гаиләң тату, хәләл җефетең күз явын алырлык. Сиңа тик шушы күрсәткечләреңне саклап, исән сау булып, шатлыгын күреп яшәргә насыйп итсен. Озын гомерле, таза булып, балаңның игелеген күреп, парлы, тигез яшәргә язсын. Бөтен изге теләкләребез тормышка кабул булсын. Кадерлебез, аз булыр күп теләсәк бәхет кенә. Җитмидер шул утыртырга сине тик тәхет кенә. Саулыгың какшамасын да, кимемәсен шатлыгың, артып торсын көннәр саен кесәңдәге байлыгың. Һәр иртәне каршыла син елмаеп, көлеп кенә. Бел, кадерлем, безнең өчен шундый якын бер генә. Хөрмәтле Рушан Мөхәммәтҗанович, якыннарыгызның хөрмәте алдагы җырда да чагылыр дип өметләнәбез. Кабул итеп алыгыз. Хәерле кичләр! Dünya malın, бар байлығын bulmay beterip jeyip, şükür kılıp bulganına, yaşa nefsini tayıp. Belki yaşar biz ille yıl, belki kolgandır bir ay, küpmü ömür birlegenin, bilse biledir Xuday. Belki yaşar biz ille yıl, belki kolgandır bir ay, küpmü ömür birlegenin, bilse biledir Xuday. Tartsan üzüle de gite, kıldan işke ulu ömür. Şul bir elgen ömrünü kişilerce yaşayıver. Belki yaşar biz ille yıl, belki kolgandır bir ay, küpmü ömür birlegenin, bilse biledir Xuday. Belki yaşar biz ille yıl, belki kolgandır bir ay, küpmü ömür birlegenin, bilse biledir Xuday. Yaşarıga kilgen biz iken, yaşarıga kirek jırlap, bir günde mengüge kilmi bu dünyada biz kulub. Belki yaşar biz ille yıl, belki kalgandır bir ay, küpmü ömür birlegenin, bilse biledir Xuday. Belki yaşar biz ille yıl, belki kalgandır bir ay, küpmü ömür